Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Kataballahu Teala maqadiral khalaiqi qabla en yakhluqas semavati vel arda bi 50.000 senetin ve arşuhu alel ma. Allah o'zining mahlukatlarına Алар белән булачак бар нәрсәне дә күкләр һәм җирне барлыкка китергәнче 50.000 ел алдан тәкъдир кылып куйган. Һәм шул вакытта аның тәхете су өстендә булган. Ничек булган аның тәхете су өстендә? Без аны белмибез. Безгә аны Аллаһ хәбәр итмәде. Безгә хәбәр итте Аллаһ аның тәхете су өстендә булган. Шуның белән без тукталабыз. Димәк, Аллаһның тәхете су өстендә булган. Ничек булган? Без аны белмибез. Һәм шулай бу хадистән укыдык, Аллаһ үзенең мәхлукатларына, аларның тәкъдирен, алар белән нәрсә буласын, күпме яшисен, нәрсә ашаячакларын, кая барачакларын, барысындагын 50.000 ел элек җирләрне һәм күкләрне барлыкка китергәнче үк инде язып тәкъдир кылып куйган. Тәкъдир кылган. Һәм тәкъдир турында без сезнең белән укыдык. Әгәр дә хәтерләсәгез, әйттек, тәкъдир тора 4 нәрсәдән. Әйттек, беренчесе язган дидек. Беренчесе белгән дидек. Беренчесе белгән. Аллаһ белгән бар нәрсәне. Һәм бу бүтән тәкъдирнең асылы булып тора. Ягъни Аллаһ белгән. Икенчесе язган дидек. Аллаһ язган. Өченчесе Аллаһ теләгән. Һәм дүртенчесе барлыкка китергән. Барлыкка китергән. Һәм күп кеше үзенең начар гамәлләрен, ягъни үзенең ялкаулыгын, ягъни үзенең бәхетсезлеген һәм башкаларын үзенең гөнаһларын тәкъдиргә сылтый. Тәкъдиргә сылтый һәм әйтә, миңа Аллаһ шулай язгандыр инде ди. Бу минем тәкъдирем инде, ничә тим инде. Без әйттек, тәкъдирне дөрес аңлау ничек дидек? Аллаһ сиңа тәкъдир кылган, ягъни Аллаһ белгән. Аллаһ белгән синең шушы вакытта нәкъ менә шулай эшлисеңне. Менә шушы гөнаһны сайлап алуыңны. Синең юлың бар иде дөрес юлдан китергә, ләкин син үзеңнең ихтиярың белән начар юлны сайладың. Аллаһ сине белгән, Аллаһ сиңа мәҗбүр итмәгән бу юлны сайларга. Аллаһ белгән синең шушы вакытта нәкъ менә шушы юлдан китәсең. Шушы вакытта менә шулай эшлисең. Менә сез бүген дәрестә утырасыз. Бу тәкъдирдә язылганмы? Язылган. Әйе, Аллаһ белгән сезнең бүген килеп шунда дәрестә утыруыгызны. Һәм менә хәзер безгә Аллаһның шушы гыйлеме ачылды. Аллаһның шушы гыйлеме ачылды. Нинди гыйлем ул? Аллаһ белгән сезнең шушы дәрестә утыруыгызны. Искә төшердегезме? Һәм шулай без менә укыдык, инде Аллаһ җәннәтне барлыкка китергән, җәһәннәмне барлыкка китергән. Һәм кемнәр җәһәннәмдә буласын, һәм кемнәр җәннәттә буласы да шулай язылган. Язылганмы? Язылган. Аллаһ аларны мәҗбүр итеп җәннәткә кертәме? Ул җәһәннәмгә кертәме? Җәһәннәмгә мәҗбүр итеп кертәме? Юк, Аллаһ белгән аларны. Аллаһ синең гөнаһлар өчен гафиллеккә чумып, Аллаһның аятларын инкар итеп яшәүне белгән. Һәм шуның сәбәпле җәһәннәмгә керүеңне белгән, һәм шуңа күрә шуны язып куйган. Я абый, дөрес юлга бас инде. Булай бит эшләргә ярамый инде дигәчтен, әй, миңа шулай язгандыр инде дип горурлык белән кычкыра, дәшә, җавап бирә. Юк, монда горурлык белән җавап бирә кирәк түгел. Монда куркырга кирәк. Куркырга кирәк. Чөнки син бүген гөнаһлар юлынан барасың. Һәм син бүген синең бәлки тәкъдиреңә син җәһәннәмгә эләгүең язылгандыр. Һәм моны горурлык белән әйтергә кирәк түгел, киресенчә, башыңны җиргә урып, тизрәк Аллаһка кайтып, Аллаһка гафу үтенеп, я Аллаһ, мине дөрес юлга бастыр инде дип. Минем тәкъдиремне үзгәрт инде дип. Мине үзеңнең яраткан бәндәләрең арасыннан ит инде дип сорарга Аллаһтан, Аллаһка кайтырга, Аллаһка ялварга кирәк. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ үзенең мәхлукатларына алар белән булачак бар нәрсәне, күкләр һәм җирне барлыкка китергәнче 50.000 ел элек алдан тәкъдир кылып куйган. Һәм шул вакытта аның тәхете су өстендә иде. Һәм әйттек, тәкъдир итеп куйган, ягъни Аллаһ
Мәҗбүр иткәнме? Юк, Аллаһ мәҗбүр итмәгән. Аллаһ белгән. Синең нәкъ шулай эшлисеңне.